Şair, edebiyat tənqidçisi, dramaturg, dövlət həm cəmiyyət işlikləsi, Tataristan Respublikasının xalq şairi Rinat Xaris, həm Şuvaş Respublikasının tanılğan xalq şairi, Tataristan həm Şuvaş Respublikalarının mədəniyyət xizmətkəri, tərcüməçi, həm jurnalist, yazışı Valeriy Vladimirovich Turgay, iki xalq vəkili, xalqlar arasında dostluq köprüsünü salışı şəxslər. Tolaraq Fənnur Həsənov video yazmasında. Yemli buş ay ahırında, Kıyaş qarı yaqtıraq, Silbi Çuvaş avlında, Qarda əri yaxşıraq. Tataristan Respublikasının Xalqlar Dostluğu yurtunda Tataristan Mədəniyyət Ministerliyi həm bu yaqdaşlıq cəmiyyəti qatnaşında bik motor kişə uzdu. Dostluq kişəsi. Əligi işraşu kişəsinə büyük Tatar şairi Halit Toxtaş şiirindəki yollar bik təngəl kilədir. Mindi ıxşağanbız, nişik ıxşağanbız. Bir tuğanlar desəng, min bir Tatar ulu, əsin kürşi Şuvaş xalqından. İki respublikanın da tanılğan şəxsləri, xalq şairləri, ot kürşilər, Tatar Şuvaş xalqının büyük ulları Rinat Xaris bilən Valeriy Turgay icadına bağışlanğan kişə dostluqның nıqlığın şağıldırğan ixlas şarab olarak üttü. Xalqның tegi yaki bu şırı нәрсә белән билгеләнә, аның күренекле şəxsləri белән. Әйтик, бүген татар şiiriyəti, әдәбияты үз арабызда яшәүче Ринат Харис дәвре дип әйтергә, шыры дип әйтергә мөмкин булса, Шуаш халкында, менә безнең республикада, безнең халкыбызда бу урынны Ринат Харис алып торса, Шуашстанда ул Валерий Тургай. Ул Шуаш халкының яраткан шагыйре генә түгел, ул Шуаш халкының трибуны, ул аның тәнкыйтьчесе. Ул Шуаш дөньясындагы, Шуаш республикасындагы сәяси процессларда да, әдәби процессларда да актив катнашучы Шуаш халкының авазы дип әйтергә мөмкин. Һәм шунысы кызыклы, бу ике шәхес инде күп еллар дәврендә бергә аралашып яшиләр, бергә иҗат итәләр. Валерий Тургайның әсәрләрен татар теленә Ринат Харис тәрҗемә иткән, Ринат Харисның әсәрләрен Шуаш теленә Валерий Тургай тәрҗемә иткән. Дуслык дигән төшенчә ул бергә яшәү рәвеше. Менә бу яшәү рәвешен бер рухи дулкында, бер дәврдә яшәү рәвешен ике халык шагыйре тәэмин итә икән. Biz indi үз чиратыбызда бу очрашуны оештыруны бик кирәкле гамәл дип таптык. Кунакчылык татар халкына тирән хас сыйфат. Шулай ук Шуаш халкына да шулай ук. Безнең бүгенге очрашуыбыз ул бер яктан булырга тиешле очрашу. Икенче яктан ул ничектер менә бу ике шәхес Ринат Харис белән Валерий Тургай, алар символлары һәрбер халыкның. Шуңа күрә аларның бергә дус булып яшәүләре тамырлары халыкның дуслыгында. Халык та шулай гомер буе бергә яшиләр, дус булып. Bir bayan Татарстандагы халыкның дуслыгын җүрдәнҗе. Biz bugün Tataristan Respublikası Xalqlar Dostluğu yurtu uyushtirgan motor kişədə qatnaşabız. Səbəbçiləri xalq şairləri Valeriy Turgay həm Rinat Xaris. Kişədə Tatar həm Şuvaş dilində şiirlər həm jırlar яңгырый. Әлеге şara iki xalqның дуслыгын ныгытуда зур роль уйнавына шигебез юк. Не җирпле дигән мероприятие дизежуклап приберзекна. Әйе, достлык дип бик күпсиләргә була. Әмма сүз гамәлләр белән беркетелергә тиеш. Аларның иҗат дуслыгы дистә еллар белән сыналган. Шуаш Республикасы белән безнең мөнәсәбәтләр елдан-ел арта бара. Менә әле генә без үткәрдек Казан һәм Сурский рубеж дигән 80 еллыкка багышланган бик зур шара. Ул 8 районда булган иде. 8 концерт, 4 концерт Чувашия ягында, 4 концерт безнең ягында. Һәм менә бу коллаборация, бу синтез, чөнки бөтен концертлар алар 50% Чувашия ансамбльләре иде, 50% без. Һәм ул мәдәният өчен мәдәниятне үстерү өчен бик мөһим. Август айында Уяв дигән Чуваш бәйрәмене Алла бирсә без уздырабыз Әлки районында.
һәм мин уйлыйм, һәм безнең мөнәсәбәтләр мәдәният үсеше алга таба барачак. Идел буе халыклары үзара тыгыз бәйләнешләр нәтиҗәсендә тел, мәдәният һәм башка өлкәләрдә бер-берсенә йогынты ясап, күркәм тормыш итәләр. Аларның киләчәккә омтылышлары, язмышлары, уй-хыяллары да бер-берсенә охшаган кебек. Кичәдә Татарстан һәм Чувашия республикаларының танылган шәхесләре, җырчылар, балалар коллективлары катнашты. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.